Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala nebina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ama ba'd, biz derslerini devam ederiz. Bugünkü derste f harfi bilen tanışırız. Ул шулай ук рәвеше формасы ягыннан б, т хәрефе кебек, әмма инде нокта күләмендә генә әзрәк безнең артып китте. Б хәрефендә бер генә нокта эшләй бит, т хәрефендә 2, с-дә тагын да бер нокта өстәлде. Шулай ук язу безнең уңнан сулга таба бара. Шундай кимә ясыйбыз. Менә шулай итеп аңларга җайлы булсын ише. Шулай уңнан сулга шулай бит. Һәм өскә 3 нокта куябыз. С, сакал с. Башкаларда сәсәк диләр бит, сакал с белән. Бу да шундай с. Тел ишлары üstəgi tişnin üskü ülüşünə deyib, s avazı şa. S. S. Yazğanda, məsələn, b, t hərf rəvişində yazıla, başında da şulay, ortasında da şulay, həm axırında da şulay. Həmmə nərsədə əйткәнемчә инде noktalar күләме генә артып китте безнең. Нишәү? 3. S хәрәкә инде безнең, әгәр дә фәтх икән, ул безнең сызыкның өстендә була. Әгәр дә инде кәсер икән, шушы дәфтәрнең сызыгының астында була. Даммы икән инде, ул безнең хәрфнең өстендә. С, фи, су. Башында язалабыз шулай бит инде беләбез. Ничек итеп языла? Чөнки без аны б, т хәрефендә өйрәндек. Уртасында беләбез. Башта тауга менәбез, аннары таудан төшереп җибәрәбез. Һәм инде монда да булай итеп киләбез. Аннан соң инде булай итеп күтәреп алабыз. С хәрефе. Мәсәлән, бүтән сүзләр белән ничек языла? Мәсәлән, сумма, аннан соң шулай бит. Сумма ди. Сумма. Сумма. Аннан соң. Мәсәлән, мебель, әсәс, шулай бит, әсәс. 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 Ничек булды? Әсәс. Әлиф белән килде икән. С безнең юмарт хәреф, ике якка да кулын бирә. Шулай бит. Шуңа күрә Аннан соң әлиф килде, әлифкә кулын сузды, әлиф ялганды. Монда да мыга кулын сузды, мимгә ялганды. Әйткәнемчә, ул б да, т хәрефе дә, с хәрефе дә юмарт хәрефләрдән дә, ике якка да кулын суза, ике яктан да хәрефләр аңа ялган ала. Әлифне алганда инде әйткәнек, әлифкә бер яктан гына хәреф ялган ала, чөнки ул саран хәрефләрдән. Шулай бит. Шуннан соң тагын бер мисқал зарратин хайрайяны халдык бит әле. Мисқал, мәсәлән. Ничек уртада килде, ике якка да кулын бирде, шулай бит. Мисқал. Мисқал. Менә монда күрдек без язу рәвешен, с хәрефе безнең 3 нокта дидек. Ничек башында языла, ничек ул уртасында языла, ничек ул башка сүзләр белән килә. Шулай бит, юмарт хәрефтән ди, ике якка да ялгана дидек. Сызыкның инде дәфтәр сызыгының өске өлешендә килә. Сызыкның аскы өлешендә бары тик безнең нәрсә генә булырга мөмкин? Кәсре генә. Әмма с хәрефенең бөтен рәвеше, нокталары сызыкның өске өлешендә килә. Бу булды безнең с хәрефе. Субханакаллаһ бихамдик, ашһаду ан ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк.